Кияүдәме соң ул? Мин сенеттем, апам кияүдә. Бер баласы бар. Улының исеме Джим. Ярый, шаяртам гына. Апаң бик чибәр. Нәрсә, таптыңмы? Юк. Бу нинди бәби? Кем баласы? Ай, җирән чәчле. Бу туганымның кызы Элис. Алар Канзаста яшиләр. Бу аларның йорты. Бу Элис бүлмәсендә. Балалар бүлмәсе бик матур һәм бик иркен. Элис бердән-бер бала. Аңа нәрсә сораса да алалар. Монда без бәйрәмдә. Хавьер абының туган көне. Без аның туган көнен июль сан бөтен гаиләбез белән үткәрәбез. Мондый гаилә бәйрәмнәрен мин бик яратам. Монсы бер бик үдәдер, шулаймы? Мин шашлык яратам. Ярус әфәнде, шашлык куйчан була? Сабыр төбе, сары алтын диләр. Беләсезме шуны сүзне?